Сәлемсіз эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Иңелек тасырның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгаларны барлык бу көн аларга искиткеч бай. 1920 елның 1 майында Казанда коммунистлар өмәсе оештырыла. Анда катнашырга 33 мең кеше чыккан. 3 меңе Оренбург дамбасын салырга бара. Бер төркем 83 вагон 11 паровозны ремонтлаган. Өмәдә паркларны яңарталар, пристаньнан икмәк ташыйлар, янган театр төзекләндерелә, урамнарга таш түшиләр. 1922 елның бу көненнән башкалада торак биналардан файдаланган өчен акча түләргә кирәк була башлый. 1925 елдан Татарстанның 3 еллыгы исемендәге электр станциясенең 2нче өлешен эшләтеп җибәрәләр. Энергиянең үз кыйммәте киловаттына 8 тиен була, сатуда 25 тиеннән арттырмыйлар. 1925 елдан исә башкалада үзәк телефон станциясе эшли башлый. 1931 елның 1 маенда Кетгут заводы сафка баса. Илдә нибары шунда гына хирурглар өчен җыйҗөпләрен җитештергәннәр. 1934 елда элекеге Орча кырында ял һәм мәдәният паркын төзеп бетерәләр. Бу эш өчен ул чактагы исәп буенча 100 мең сум акча тотыла. Хәзер ул мәйданның бер өлеше үзәктәге Горький паркы. Ә без бүгенге көн вакыйгаларына күчәбез. Эшчеләр митингыннан алып яз һәм хезмәт бәйрәменә кадәр. Әлбәттә, ул көнне трамвай йөрмиде инде. Рельслар буйлап шапканыбызны хәтерлим. Карл Маркс урамын буйлап флаглар күтәреп, транспортлар күтәреп. 1 май бәйрәме тарихы Айгөл Бәдретдинова репортажында. Бюрократияны җиңгән көн. Бүген Бөек Ватан сугышы ветеранының тол хатыны Бибинур Лытфуллинага фатир ачкычы тапшырдылар. Әйтүен Рания Абдрахманова күреп кайтты. Су буйлап. Изучение прошло, но пассажиров пока не настолько много. Татарстанда бүгеннән су юллары ачылды. Пандемия пароходлар йөрешенә тәэсир итәме? Илгиз Шакуров. СССР тормышы меңләгән экспонатта. Ударникам искусства труда белән сынды. Сарман районында яшәүче ничек итеп бертөкләп тарихны җыйган һәм ачык һавада музей булдырган Филиза Әхмәдуллина күреп кайтты. Бүген Мәскәүдә тарихи вакыйга булды. Аэрофлот компаниясе үзенең бер самолетына герой шагыйрь милләттәшебез Муса Җәлил исемен бирде. Алар моны җиңүнең 75-е Тасыр оешының 100 еллыгына багышлый. Бу безнең президент Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме була. Аэрофлот башлыгы Виталий Савельев бик теләп кабул иткән. Самолет Россия шәһәрләренә очачак. Һава юллары ачылгач, очарга туры килсә, сез дә игътибар итегез, бәлки шуңа туры килерсез. Бүген аны зур юлга безнең хәбәрчеләр озатты. Язгы һава торышына ышанам димә, әле кояш чыга, әле болыт каплый. Әмма герой Муса Җәлил исемен йөртүче самолетка яңгырын иде, бураны ди. Ул беренче сәфәренә әзерләнә. Вәгъдә ителгәнчә аэробус Казанга да очачак. Ул 140 урынга исәпләнгән. Тизлеге сәгатенә 830 километрны тәшкил итә. Мы решили, что 2020 Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үткән елда каһарман шагыйрьнең исемен мәңгеләштерү бик тә әһәмиятле дип уйлыйбыз. Әлеге шатлыклы хәбәрне беренче итеп Муса Җәлилнең кызы Чулпан Җәлиловага әйттеләр. Ул хәзерге вакытта Мәскәүдә яши. конечно, я испытала огромную гордость. Мин бу хәбәрне ишеткәч, әйтеп бетерә алмаслык горурлык хисләре кичердем. Чыннан да зур вакыйга. Хәзер алар бөтен гаиләләре белән әлеге лайнерда Казанга кайту турында хыяллана. Һәрбер дәүләтнең иң зур байлыгы ул кешеләр бит. Гади кешеләрме алар, крестьянмы, эшчеме, галимме, укытучымы, артистмы, алар барысы да илебезнең байлыгы. Ә менә Җәлил кебек кешеләр, алар аерым бер игътибарга, аерым бөеклеккә лаеклы. Менә Муса Җәлил исемен йөртүче очкыч беренче тапкыр күккә юл ала. Бүген ул Санкт-Петербургка очты, аннан Россиянең башка шәһәрләренә. Мәскәүдән Айза Шаймарданов, Чулпан Хасимова, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Марат Закиров, Яңа гасыр каналы. Бүген 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме. Бу бөтен дөньяның төрле һөнәр ияләрен берләштерә торган көн. Һава торышы болытлы булуына карамастан, май ае килүе күңелләргә яз хисе өсти. Чөнки майда гына агачлар чәчәккә күмелә, кырларда һәм бакчаларда язгы эшләр башлана. Рөстәм Миңнеханов бүген татарстанлыларны 1 май белән котлап үзенең Инстаграмына видео язма урнаштыра. Ирек мәйданы өстеннән ак күгәрченнәр очыртты ул. Әлеге роликны берничә мең кеше караган инде. Президент Инстаграмын күзәтеп баручылар аның үзен дә котлый.
19 гасыр ахырында Америка эшчеләренең баш күтәрүеннән башлап яз һәм хезмәт бәйрәменә кадәр 1 май көне шундый озын һәм данлы тарихи юл уза. Хезмәт бәйрәме дигәндә әби-бабаларыбыз күз алдына кызыл әләмнәргә төшерелгән Маркс, Энгельс, Ленин сурәтләрен, физкультурачылар парадын күз алдына китерә. Ә без исә бакча эшләре язгы өмә һәм табигатьтә ял итүне. Элек сәяси булган бу бәйрәм бүген нинди төсмәрләрдә уза? Хезмәт көне тарихы безнең репортажда. Мәскәү 1945 ел сугыштан соң физкультурачыларның беренче бөтен союз парады. Гимнастлар шаккатырырлык күнегүләр күрсәтә, акробатлар белән мотоцикллар узып китә. Ә бу Казандагы 1 май бәйрәме 1939 ел Бауман урамы. Тассырда яшәүче халыклар милли киемнәрдән җырлыйлар, бииләр, яшь кызлар исә советларча кыскаштаннардан, ә матбугат йортында Ленин, Сталин фотосурәтләре. Бу интернационал бәйрәм әле 1886 елда Американың Чикаго шәһәрендә эшчеләрнең баш күтәрүеннән башлана. Эш көнен 8 сәгатькә кыскартуны таләп итә алар. Ул 1 май тарихта аяныч тәмамлана. Дистәләгән кешене җәзалап үтерәләр. Фаҗигале вакыйгалардан соң 1 май бөтен дөнья эшчеләренә теләктәшлек көне дип игълан ителә. Без Казанның 1 май дип аталган мәйданында басып торабыз. Революцияләр заманында монда масса күләм митинглар узган. Бүген инде бөтенләй башкача. Бүген Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр китерәләр, яшь өйләнешкән парлар фотога төшәләр, шулай ук туристлар туктыйлар. Соңрак митинглар Казанның Ирек мәйданына күчә, сугыштан соң парадлар күбрәк хәрбиләрчә үтә. Наша доблестная Красная армия. Социализм чорында хәрби төсмере арткы планга күчеп, эшчеләр бәйрәме буларак билгеләп үтелә башлый. Кичкенә кайын ботакларын бизиләр иде. Ак салфеткалардан шундый чәчәк шикелле нәрсә беркетеп куялар иде, җипләр белән бәйләп. Букет шикелле ясыйлар, чөнки чәчәк юк бит әле вакытта. Рельслар буйлап чапканыбызны хәтерлим. Карл Маркс урамын буйлап флаглар күтәреп, транспортлар күтәреп. 90-нчы еллардан соң демонстрацияләр арткы планга күчә, кулдагы транспарантлар исә бакча көрәкләренә әйләнә. Чөнки 1992 елда 1 май бәйрәменең атамасы кабат үзгәрә. Ул яз һәм хезмәт бәйрәме дип атала башлый. Урак белән чүкеш, мир, труд, май шигырьләре, кызыл яулыклар, төсле шарлар, әтиләре җилкәләренә утырган балалар. Төрле елларда 1 май бәйрәменең символлары шулар була. Бүген парадка хәрби техника урынына КАМАЗлар чыга, әмма катнашучы халык саны кими. Шуңа да карамастан 1 май бәйрәме асылын югалтмый. Ул шулай ук яз, яңару һәм хезмәт билгесе. Бу көн тарихта ничек үзгәреп килгән, тулырак иртәгә кичке 8дә адымнар тапшыруында карагыз. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. 1 май бәйрәме белән Республика халкын дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Татарстан җире элек-электән хезмәт сөючән, талантлы һәм инициатив кешеләре белән дан тота. Быелгы бәйрәм үз изоляция вакытында уза. Ил һәм республика җитәкчелеге килеп чыккан авыр вазгыятьтә кешеләргә ярдәм итү өчен бөтен көчен куя. Эшсезлекне туктатырга һәм эш белән тәэмин итүне саклап калырга, хезмәт хокукларын бозуга юл куймаска кирәк диелә мөрәҗәгатьтә. Ушып калган урамнар, җил үтәле йөргән мәйданнар, коронавирус шаукымы Казанның кайсы урыннарын буш калдырды. Реальное время интернет басмасы истәлекле фоторепортаж әзерләгән. Май барлык бакча яратучыларны берләштерә торган чор. Соңгы 3 елда Татарстанда бакчачылык ширкәтләре тагын да уңайлырак була башлады. Быел гына анда юл салу, ут, су кертү өчен 500 миллион сум акча тотылачак. Инде 22 районда уңай үзгәрешләрне сизгәннәр. Яңартылган бакчаларны Рания Абдрахманова күреп кайтты. Хамидуллинар гаиләсе Питрәч районында 30 елга якын бакча тота. Басу уртасында йорт төзедек диләр. 90-нчы еллар башында керткән ут та, су үткәргечләре дә искерә. То тегсияна, то суы юк иде, киләсең менә мунча ягырга. Юк су, то чишмәдән ат киләйдек су. Тукай районы бакчачыларында иң зур проблемаларның берсе юл була. Җирдә эшләргә теләге булган яшьләр юл булмаган өчен генә монда кайтмый. В обществе нет такого понятия, самое главное. Берлектә иң мөһиме дигән нәрсә юк инде ул. Юл ясасаң су кирәк, су булса ут ясарга ут керткәч сакчы кирәк. Нәрсәне генә төзекләндерсәң, ясасаң да барысы да кирәкле. 2017 елда барлыкка килгән бакчачылык ширкәтләре инфраструктурасын үстерү программасы исә нәкъ менә шушы проблемаларны чишүгә юнәлтелгән. 3 ел эчендә Татарстан бакчалары күзгә күренеп яңара. 334 безнең бакчачылык җәмгыятендә 156 менә бу су резервуарларын без яңадан куя алдык. 86 җир асты скважиналарын ремонтлап чыктык. Һәм 27 километр яңа су селтәрләрен biz tüzüp çıkaldık. O summalar barlığı 300'de
98 миллион сумга башкарылды. Программа буенча бакчаларны быел тагын нинди үзгәреш көтә? Уңайлыкны тыеп алган Татарстан халкы нинди эшләргә үзе дә кушылырга әзер? Тирә-юньне үзгәртер өчен ни өчен беренче чиратта бердәмлек кирәк? Бу хакта тулырак иртәгә адымнар тапшыруында карагыз. Ул кичке 8-дә башлана. Рани Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бакчага бару өчен су юлы хәзер 2 тапкырга кыскарды, урап йөрисе юк. Бүгеннән Рөстәм Минханов кушуы буенча Идел белән Чулман буйлап навигация ачылды. Казан елга портыннан пассажир рейслар әлегә Югарысланга һәм Ташкабакка кадәр йөрәячәк. Турист маршрутлар әлегә күчерелә. Пандемия судагы хәрәкәткә ничек тәэсир итә? Монда саклык чаралары күреләме? Иртәнге 7дә үк Илгиз Шәкүров елга портына юл тотты. Тән температурасы нормада, куллар чиста. Димәк, юлга кузгалырга да була. Бүген Татарстанда Идел һәм Чулман буйлап навигация ачылды. Беренче теплоход Казаннан Югарысланга кузгала. Бик зур рәхмәт яусын. Флотка, хөкүмәткә. Вот хоть говорят, часик большое спасибо, что открывает и паром. Внимание, с причала номер 6 продолжается посадка на теплоход Москва-160. Әлегә Казан елга портыннан көнегә 5 рейс, Югарысланга 3 һәм Ташкабакка кадәр 2 йөри. Су транспортының йөрү тәртибедә билет бәяләре дә узган елдагы кебек. Такие же 40-50. У меня 50%. А так 81 рубль. Ике палубалы 120 кеше ташый ала торган теплоходта бүген нибары 9 пассажир. Халыкны әллә салкын яңгырлы көннәр, әллә пандемия куркыта. Гәрчә судныда саклану чаралары күрелә. Битлекләр, перчаткалар киелгән. Пассажирларга предпочтение бирәбез, чтобы 1 метр якынрак утырмасыннар. Экипаж ул ягын карар. С недогрузом китәрбез, но болезнь есть болезнь, бер кая да китә албыз. Шуңа күрә 1 метр якынрак утырырга ярамый. Су транспорты белән күпчелек өлкән яшьтәге пассажирлар йөри. Аларның күпчелеге бакчаларга баручылар. Беренчедән бу тизрәк булса, икенчедән мондый матурлыкларны күрү алар өчен аерым шатлык. Илдәге пандемия белән бәйле вазгыять уңай якка үзгәргән саен, рейслар саны да, юнәлешләр дә артырга тиеш. Мәсәлән, Тәтеш һәм Булгарга кадәр тиз йөрүчле суднолар да җилдереп булачак. Әлегә исә 1 майдан башланырга тиешле туристик маршрутлар да кичектерелде. Идел буйлап пароход килә. Татарстан Идел буйлап шәһәр-ара рейсларны саклап калган бердән-бер төбәк. Ел саен моның өчен республика бюджетыннан 86 миллион сум акча тотыла. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Республика халкына 6 майдан зиратка барга ярый, тик моның өчен махсус СМС рөхсәт алырга кирәк булачак. Бу хакта Татарстан хөкүмәте карарында әйтелә. Документ нигезендә рөхсәт бирү тәртибенә үзгәреш кертелеп, зиратка бару өчен яңа СМС максат барлыкка киләчәк. Исегезгә төшерәбез, хәзер зиратларда мәйет җирләүдә катнашырга гына мөмкин. Без дәвам итәбез. Президент кушуы буенча районнарга таратылучы азык-төлек тартмалары бүген Яршалыга килеп җитте. Аларны ярдәм янәшәдә дип аталган хәйрия чарасы кысаларында өләшәләр. Чаллыда тартмаларны яшәү минимумы түбән булган 65 яшьтән өлкән ялгыз пенсионерлар, аз керемле гаиләләр, ата-аналары алимент түләмәгән балалар алачак. Барлыгы 6165 кеше. Бүген беренче килүчеләргә азык-төлекне Яршалы мэры Наил Мәхтиев үзе бирде. Шәһәрдә әстәмә тартмалар әзерләгән, искәртеп узабыз Татарстанда мондай азык-төлек җыелмалары 50 мең гаиләгә тапшырылачак. Я являюсь единственным родителем своего ребенка. Мин кызымны үзем генә тәрбиялим. Авыр вакытларда була. Безнең гаилә өчен бу бик зур ярдәм. Это серьезная поддержка. Әлеге категориядәге кешеләр өчен бу җитди ярдәм. Шәһәр хакимияте дә чарадан читтә калмады. Күп балалы, инвалидлар булган һәм авыр хәлдә калган гаиләләргә муниципалитет 3000 нан артык азык-төлек җыелмасы тапшыра. Партияләр бүген митингтан түгел, әмма бәйрәм рухы булдырганнар. Россия коммунистлар партиясе мохтаҗларга дип азык-төлек җыелмалары әзерләгән. Аларны Казанда тараттылар. Аны күп балалы гаиләләр, Әфганстан ветераннары һәм физик мөмкинлеге чикле кешеләр ала. Шундый ук 200 дән артык җыелма якын көннәрдә Яршалы, Чистай, Яшелүзән, Лениногорск, Питрә, Шәлмәт районнарында яшәүчеләргә дә килеп җитәчәк. Сейчас же, как говорится, самоизоляция, работы нет. Хәзер үз изоляция бара, эш юк. Мин үзем кечкенә бала белән утырам. Ирем үз мәшгуль, аның да эшләре авырдан бара. Шуңа да бер букча ризык алу бик тә ярдәм итә. Россия коммунистлары моңарчыда шундый ярдәм күрсәткән була. Бер атна элек иң кирәкле азык-төлекне 500 дән артык кешегә тапшырганнар. Ризыкны шәхси эшмәкәрләр, иганәчеләр булышлыгы белән сатып алалар. Мы решили 1 мая праздновать. Без 1 май бәйрәмен үзебезчә уздырырга булдык. Азык-төлек җыелмасын тутырып, күп балалы, мохтаҗ гаиләләргә өләшәбез. Сез Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда.
Түбән Камада 9 майга әзерлек ничек бара? Это вся информация, да? Да, еще фотографию мы поставим. Нинди истәлекле урыннарны яңарталар. Әзерлек эшләре хакында Руслан Хөсендинов. СССР тормышы меңләгән экспонатта. Ударник институты труда белән инсенде. Сарман районында яшәүче ничек итеп бөртекләп тарихны җыйган һәм ачык һавада музей булдырган Филиза Әхмәдуллина күреп кайтты. Бюрократияны җиңгән көн бүген Казандагы Бөек Ватан сугышы ветеранының тол хатыны Бибинур Лотфуллина тузган торагыннан яңа өенә күчте. Фатир алу өчен аңа сират күперләрен узарга туры килә. Судлар, кәгазьләрдә хәреф хаталары бар, тик хәбәр Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка барып җиткәннән соң гына мәсьәлә хәл ителә. Ветеранны өй туе белән Рания Абдрахманова да котлап кайтты. Новая квартира с новой мебелью надо заезжать всегда. Тыл хезмәтчәне 93 яшьлек Бибинур Лотфуллина фатирында өй туй алдыннан соңгы әзерлек бара. Әмінә әби үзе дә яңа фатирына таба атлый, янәшәсендә якыннары. Сезнең балкон тәрәзәләре. Сезне көтеп тора бөтен кеше. Әйе. Бу фатир өчен алар 2 ел көрәшә, бюрократиягә каршы. Эш шунда әби Бөек Ватан сугышы ветеранының тол хатыны. Әмма аңа моны судлар аша дәлилләргә туры килә. Моннан тыш иренең рәсми кәгазьләрдә хәреф хаталары барлыгы ачыклана. Шуңа әбигә тиешле фатирын бирмиләр. Соңгы елларда ул кызы белән бернинди уңайлылыгы булмаган шәхси йортта яши. Аны без дә берничә тапкыр килеп төшергән идек. Бу хәл 2018 елда Рөстәм Миңнехановка барып җитә. Ул хаталарны төзәтеп, рәсми кыенлыкларны җиңеп, әбине фатирлы итү бурычын куя. Һәм менә бүген кулда яңа фатир ачкычы. Рәхмәт. Сәләмәт җишәгез. Яқсызын езәдән ярахәт ахирәттә рәхәтле күргән насип булсын. Интектеләр моңанча. Хәзер инде менә Аллага шөкер, шушы квартираны алдылар. Инде хәзер аларын сау сәламәт озак гомер яшәрләр дип ышанабыз. Фатир бер бүлмәле менә күргәнегезчә аның аш бүлмәсе дә нинди зур һәм киң. Монда инде уты кабына, суы килә. Лоджисыннан айрым тагын бер бүлмә ясарлык, тәрәзәләр исә ишек алдына чыга. Моннан тыш йортны төзүче оешма тыл хезмәтчәненә бүләк тә ясады. Менә кичкенә генә бүләк сезгә һәм саулык сәламәтлек сезгә. Рәхәтен күреп шушы йортта матур иттереп яшәргә язсын. Бу йортны социаль ипотека программасы буенча дәүләт торак фонды төзегән. Без дәүләт торак фонды 2005 елдан алып, бүгенге көнгә хәллек 6165 ветеранны йорт җиһазларын яхшыртты, квартиралар тапшырды. Бүген безнең инде 20 елның контракты ябылды. Соңгы ветеранны квартира белән тапшырдык. Бибинур Лотфуллина булган хәлләргә әле һаман ышанып бетә алмый. Бу квартираны мендә бирмәләрме? Әйе, сиңа бирделәр, Бибинур апа. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Президент Рөстәм Миңнеханов бүген үлемсез полк онлайн акциясына кушылды. Үзенең Инстаграмында ул әтисенең абыйсы Галимҗан Миңнехановның фотосын урнаштыра. Сугыш вакытында 19 яшьлек Галимҗан укчы полк составында Мәскәү янындагы канлы бәрелешләрдә катнашкан. 1941 елның декабрендә батырларча һәлак була. Бөтен Россия үлемсез полк хәрәкәте Татарстанда бер атна элек башланды. Моның өчен Инстаграмга «Бессмертный полк Татарстан» хэштегы белән фото куярга кирәк. Бүгенге социаль челтәрләрдәге онлайн хәрәкәткә кушылып татарстанлылар 19 000 фото алган. Тагын 8 көннән безнең ил җиңү бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Хәзер республиканың барлык районнарында хәтер мәйданнарын яңарталар. Түбән Камада быел Дан орденының 5 тулы кавалеры һәм Советлар Союзының 5 героен хөрмәтләп, аларның сыннары ачылачак. Электрон хәтер китабы да эшли башлый. Моңа әзерлек ничек бара? Руслан Хөснетдинов белеште. Сначала переместить сюда, сместить сюда. Түбән Камада җиңү мәйданын узган көз төзекләндерә башлыйлар. Төбешләрне кышка кадәр башкарып чыгалар. Хәзер монда Дан орденының 5 тулы кавалеры һәм Советлар Союзы геройларын хөрмәтләп бюст куйганнар. Сыннар бакырдан эшләнгән, аларны бу атнада урнаштырып бетерәчәкләр. Түбән Кама районыннан Бөек Ватан сугышына 8171 кеше китә, 5000-е туган якларына әйләнеп кайтмый. 2000-гә якын кеше орденнар һәм медальләр белән бүләкләнгән. Главный поиск есть, вся база данных работает. 9 майга җиңү мәйданында махсус бинада электрон хәтер китабы эшли башлаячак. Анда сугышка киткән якташлары турында истәлекләр, архив документлары белән танышып булачак. Яңа форматтагы китапны шәһәр мэры Айдар Медшин карап чыкты. Үз телефонына фотосурәткә төшереп ала, җаваплы кешеләргә район буенча тиз арада гомум мәгълүмат кертүне йөкләй. Информация о территории Нижнекамского муниципального района. Да, вот где я могу это получить? Документы, материалы? Здесь пока нет, здесь такого. Ну, о чем речь? Если у нас этого нет, тогда
Здесь? Айдар Ильич, все запланировано. У нас 9 дней. Закончим. Оно уже есть, новая версия готова, осталось залить. 3 дня. Түбән Каманың бу виртуаль китабы башкаланыкына охшатып эшләнелә. Казанда да берничә ел элек менә шушындый хәтер китабы дип исемләнгән тарихи мемориал комплекс ачылган иде. Анда яу кырында ятып калган солдатлар турында барлык мәгълүматлар да саклана. Кызганычка каршы, әлеге вакытта комплексның ишекләре ябык. Барысы да коронавируска бәйле сәбәпле. Түбән Каманың җиңү мәйданын җиңү көненә ачачаклар, геройларның сыныннан япмалар да шунда алыначак. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән берлектә Руслан Хусндинов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер Сарман районы Иске Минзәләбаш авылы халкы читкә экскурсияләргә йөрми. Авылдашлары Роберт Шәймәрданов Тассерның 100 еллыгына дип өендә музей булдырган. Казан музейлары бер читтә торсын. Аныкында 1000-нән артык экспонат. Һәммәсен Филизә Хәмидуллина күреп һәм сокланып кайтты. Римин белән алга оттагылар да арттан тотып йөриләр. Музейдагы иң борынгы экспонатларның берсе 1936 елгы Сабан. Аның тарихы китап язарлык ди Роберт Шәймәрданов. Авылның бер хәлле гаиләсе аны күпләп икмәк игәргә дип сатып ала. Тик бик ватан сугышы башлана. Оннан соң ат алырга тиеш булганнар. Сугыш башланганда ат ала алмаганнар. Сабан калган, Сабанны тагып авыллары белән бергә сөргәннәр ат урынына. Монысы 1918 елгы янгын сөндерүчеләр каскасы, ачлык еллары, сугыш, сәнәкчеләр күтәрелеше, бөтен тарих бер кырыш кисәгендә. Хәзер музей фондында 1000-нән артык экспонат бар. Республиканың теләсә кайсы туган якны өйрәнү музее көннәшерлек. Менә тасмалы фотоаппаратлар, диафильм күрсәтү җайланмалары, хәтта хәрби рация да бар. Әлеге җайланмаларны элек югары урыннарда эшләгән хәрбиләр генә кулланган. Менә монысын 1950 елда чыгарганнар. ТАССРның 100 еллыгына 100-дән артык әйбер. Кул һәм стена сәгатьләре, пионер турбалары, беренче радиоалгычлар, язу машиналары, керосинлы лампалар, экспонатларны ул бөтен ил буйлап җыя. Сораштырам, нитәм, сатып алам, былай да бирәләрне музейга дигәсендә. Бер көнне барса да булмый бит инде. Әкрен-әкрен генә җыелган шунда. Шактый үз өеннән, мәсәлән, менә бу 1970 елгы серван. Дин Сукыр абзый ниткә ясаган. Күҗәкныкы бу. 2 ай эчендә ясап бирде дип сөйләгәне бар инде дин. 332 значок та туплаган ул Олимпиада, БАМ төзелеше, Октябрята, нинди генә тамгалар юк. Ударникам институты труда белән монсында. Кечкенәдән тарихны яраттым ди Роберт әфәнде. Пенсияга чыккач күптәнге хыялын тормышка ашыра, музей төзи башлый. Узган ел коллекциясын 1969 елгы Волга ГАЗ 21 машинасы белән тулыландыра. Гомере буе шофер булып эшләгән. Сабан туйга чыгам. Җылса 2 ел чыктым Сабан туйга. Карточкага төшәләр, дитәләр шунда кырыенда. Өйдәге музейны күрергә дип аңа хәзер күрше районнардан да киләләр. Коллекционер аны тагын да зурайтырга һәм шундый ук авыл мәктәбендә булдырырга хыяллана. ТАССРның 100 еллыгына үз өлешен ул шулай кертмәкче. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Ул 16 яшеннән республиканың иң мәртәбәле ансамблендә бии башлаган кым сәгатендә кунакта Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Айрат Хәмитов. Якшәмбе кичке сәгать 4-тә карагыз. Unutmasınlar, alар kim икәннәрен. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән мин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең гәнәчнең мәгълүматын ишеткәннән соң белербез. Акбарс домнан фатир сатып алучыларга 5%-ка кадәр кэшбэк. Фатирлы да буласың, отышлы да каласың. Кайда без, шунда сезнең өегез. Тулырак мәгълүмат өчен Казандагы телефон номеры 295 77 77. Шулай ук мәгълүматны akbars-dom.ru сайтында карагыз. Купи квартиру онлайн от Акбарс Дом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 47. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазна кайда яңгыр явачак 10 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн температура 11 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы, җылылык 10 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта аязучан болытлы һава 10 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Болгар буа Чүпрәледә явым-төшемнәр көтелми 14 градус җылы. Чистан Урлатмамады Чирмешәндә 11 градуска кадәр җылы була.
Доктор Оз федераль шилтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Артрит, артроз, бүсер операция. Тукта. Иң куркыныч тирәк хәрәкәт аппараты авыруларын биредә операциясыз һәм протезларсыз дәвалыйбыз. 75%-ка кадәр ышанмаслык зур ташламалар. Доктор Озка хәзер үк шалтыратыгыз. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, явым төшемнәр көтелми, көндез 12-14 градус җылым, җил көнчыгыштан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 44%, җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.